Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Фонтаннар шәһәрне төзекләндерү элементлары булса да, барысы да алай дип уйламый. Чоллылар фонтаннарда су коенучыларга ничек карый? Беренче икеле һәм бишле, беренче укытучы һәм беренче мәхәббәт. Бүген мәктәпләрдә 9 һәм 11 сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Шолда кыргый хайваннар кешеләргә ешрак очрый башлады. Кичә Әҗмәкәй авылы тирәсендә мототрассада 2 пошый күренә. Урман вәкилләре шәһәрдә үзләрен үз өйләрендә кебек хис иткән, тирә-юньдәгеләрне дә күрмичә иркенләп йөргән. Шаһитлар әйтүенчә, монда пошыйлар беренче тапкыр күренә. Ни өчен алар шәһәргә һәм юлларга чыга? Җавап Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Әҗмәкәй авылы тирәсендә мототрассада көндезге сәгать 1 тирәсендә 2 пошый күренә. Беренчесе юл аша чыгып авылның икенче ягына кача, икенчесенә стадион хезмәткәрләренең ярдәме кирәк булган дип хәбәр итә шаһитлар. Динар Камалетдинов сүзләренчә, ул беренче тапкыр хайваннарның шәһәр буйлап шулай иркен хәрәкәт итүен күргән. Бәләкәе кысылып, сетка арасында калды. Без аны иптәш малай белән булышып, сетканы аерып, чыгарып җибәрдек. Ул заводлар табына чыгып китте. Ел сайын пошыйлар шәһәр тирәсендә очрый. Бу миграция чоры белән бәйле дип билгеләп үтә белгечләр. Аларда табигатьтә урыннарын үзгәртергә, башка энергия чыганакларын табарга кирәк булган механизмнар бар. Пошыйлар кешеләргә бер кайчанда һөҗүм итми һәм шәһәр халкына хайванны котыртырга һәм үзенә игътибар җәлеп итәргә ярамый дип киңәш бирде биолог Владимир Товма. Есть только два опасных периода у лося, когда он может быть агрессивным. Первый период — это когда гон идет, когда спаривание происходит лося, и тогда особенно крупных самцов надо бояться. Может просто напасть без особой причины. Ну или когда самка с молодым лосенком. Тукай районының биоресурслар буенча дәүләт комитетында хәбәр итүләренчә, аларның барлыкка килү сәбәбе юлларда ремонт эшләре алып бару. Аларның сүзләренчә, 3 пошый булган, шуларның берсе ишек алдындагы койма аша сикерергә тырышканда һәлак булган. Алган яраларыннан ул күп кан югалткан. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Су коену тыела, сидә Чаллы халкының яраткан ял итү урыны булу фонтаннар тора. Шул ук вакытта белгечләр кисәтә, фонтаннар шәһәрне төзекләндерү элементлары һәм алар су коену өчен билгеләнмәгән. Чаллыларның моңа ничек каравы турында толырак алдагы минутларда. Урамда 32 градус иссе, кайбер чаллылар исседән сулыклар янында котылырга тырышалар, кайберләре пляжга бара, кайберләре фонтаннарны сайлый, балалар бирдә еш кына су коена. И пусть детишки купаются. Здесь и глубина всего 30 сантиметров. Они ходят, радуются. Зачем гонять? Небезопасно. И учитывая, что была история с тем, что у нас в городе, к сожалению, такая трагедия была, ребенок погиб, я считаю, что это нужно делать профилактические меры, разговаривать с взрослым людям. Ләкин фонтаннар су керү урыны түгел, белгечләр әйтүенчә, мондый су бассейннардагы кебек чистартылмый, дезинфекцияләнмый һәм хлорланмый. Фонтаны мы обслуживаем, осматриваем ежедневно, воду меняем по необходимости, значит, обрабатываем медным купоросом после смены воды, чистим фильтры. Медицина хезмәткәрләре шулай ук фонтаннарда су коену сәламәтлек өчен куркыныч булырга мөмкин дип кисәтәләр. Бу салкын тиюгә генә түгел, төрле йогышлы авыруларга да китерергә мөмкин. Такие как шигеллез, энтеробиоз, яйца остриц, они очень длительно сохраняются в воде. Также палочка Коха – это микобактерия туберкулеза, она сохраняется до 5 месяцев в воде. Синоптиклар фаразлавынча, селек атна ахырына кадәр сакланачак, медицина хезмәткәрләре күбрәк су эчәргә һәм күләгәдә калырга киңәш итә. Лилия Гатина, Искәндәр Мирзагитов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Беренче икеле һәм бишле, беренче укытучы һәм беренче мәхәббәт. Хәзер бу бары тик истәлек кенә булып калачак. Бүген мәктәпләрдә 9 һәм 11 сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Сезон аеннан быел 39 мәктәптә беренче чыгарылыш. Бу белем бирү учреждениесендә безнең төшерү төркемендә булды. Сәхнә артында соңгы репетиция, укучылар шигырьләрен кабатлый. 11 сыйныфларның чыгышы башланырга санаулы минутлар калып килә. Аларның дулкынланулары күренеп тора.
Biz bugün mында жылдык. Bugün bizning mында соңгы кыңгырау көне. Бик бер шылабыз. Бик күп җыендык, укыдык. Мин театрда уйнамыйм, койгырмам дип уйлаган идем. Ләкин хәзер бөтенебез дә бер нервоста утырабыз инде. Бу безнең инде соңгы бәйрәмебез мәктәптә. Мин үземнең дусларымны, классташларымны соңгы тапкыр күрәм. Шуңа күрә инде җырлап алдым. Чыгарылыш сыйныф укучыларын котларга әти-әниләре, дуслары һәм укытучылары килгән. Педагоглар белдергәнчә, бу 5 ел сизелмичә дә үтеп киткән. 5 ел элек мәктәп ачылгач, бәләкәй генә балалар килгәннәр иде булар. Нык яхшы балалар. Аларга уңышлар телим. Дулкыннанам. Безнең мәктәпнең яме. Борчылу әлбәттә бар. Чөнки бу балалар безгә уже нык якын. Үзеңнең балаларың белән собалашкан сыман. Без үзебез дә ул вакытта ничек без чыгарылышканны искә төшерәбез. Олы тормыш юлына билет алу өчен чыгарылыш сыйныф укучыларына имтиханнар тапшырырга кирәк булачак. Сынаулар инде башланды. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолда кызамыкка каршы прививка кампаниясы дәвам итә. Табиблар кисәткәнчә куркыныч авырудан сакланырга вакцина гына ярдәм итә. Кызамык үз нәтиҗәләре белән куркыныч, аның нинди нәтиҗәләре бар? Бу сорауга җавапны безнең алдагы материалда яңгыратырбыз. Гөлия Мөхәммәтдинова 3-нче шифаханәнең профилактика бүлегендә өлкән шәфкать туташы булып эшли. Ул һәр вакыт шәхси прививка календарен күзәтә. Менә кызамыкка каршы прививка ясарга вакыт җитте ди ул. Мин үзем хастаханәдә эшлим. Шуңа беләм нәрсә икәнен мондый җирләрнең. Шуңа күрә үземнең туганнарымны да, дусларымны да прививкадан калмаска обязательно җөрүгә дип тәкъдим итәм. Вакцинация алдына медицина хезмәткәрләрендә мәҗбүри тикшерүне үтәргә кирәк. Алар басымны, сатурацияны үлчи. Әгәр дә каршылыклы күрсәтмәләр булмаса, кызамыкка каршы прививка ясарга да була. Табиблар әйтүенчә, бу куркыныч авыру. Если в помещении находится 100 человек и есть больной конью, то заражены будут от 93 до 97 человек. Поэтому заразность выше, чем даже у ветрянки. Заболевание протекает у деток легко, потому что это считается детской инфекцией, но взрослые подвержены более тяжелым случаям инфекции. Протекает обычно сложнее, с высокой температурой. Инфекция тагында катлауланырга мөмкин. Ул отит, гайморит, менингит, энцефалит кебек нәтиҗәләргә, хәтта үлемгә китерергә мөмкин. Шуңа күрә табиблар прививка ясарга киңәш итәләр. Ул 1 яшьтә ясала, ә вакцинация 6 яшьтә. Ә улларга иммунитетны һәр 10 ел сайын ныгытырга кирәк. От кори меня прививали в 7 лет. Сейчас в связи со сложившейся эпидобстановкой я решила сделать ревакцинацию, потому что очень много осложнений. Шалыда кызамыкка каршы вакцина бар, прививканы яшәү урыны буенча беркетелгән шифаханәдә ясатырга була. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Артем Колесов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 45%. Всего за 2950 рублей. Альфа-клиник. Звоните 200-222. 200-222. Имеются противопоказания, необходимо проконсультироваться со специалистом.